Сәлем, дуслар! Сәлем! Бүген тылсымлы рәсем проектының беренче чыгарылышы. Без бик матур итеп песи рәсемен ясарбыз һәм аны пластилин ярдәмендә төрле төсләргә буяп та күрсәтербез. Башладык! Рәсем ясау өчен безгә төсле картон, фломастер, пластилин, ике яклы скотч һәм кайчы кирәк булачак. Иң элек үзебезгә ошаган төстәге картонны сайлап алабыз һәм ике яклы скотч ярдәмендә аны өстәлгә беркетәбез. Булай итеп эшләү безгә җайлырак булыр. Хәзер фломастер ярдәмендә рәсемнең контурын ясыйбыз. Безгә песи ясарга кирәк. Хәзер инде аны пластилин ярдәмендә буярга да вакыт килеп җитте. Безгә пластилинны кулыбызда җылытып буйчыклар ясарга кирәк. Бу буйчык ярдәмендә без рәсемнең контурын ясап чыгабыз. Ашыкмыйча, рәсемнең контурын пластилин ярдәмендә матур итеп ясап чыксак, рәсемебез дә пөхтә һәм матур килеп чыгар. Буйчыклар бер калынлыкта булса, песиегез тагын да матуррак килеп чыгар. Хәзер инде рәсемнең эчке өлешен бизәргә дә вакыт килеп җитте. Моның өчен безгә 3 төрле элемент кирәк булачак. Алар барысы да буйчыклардан ясала. Беренче элемент әкәм-төкәм кабырчыгы. Икенче элемент йылан дип атала. Өченче элементны без пластилинны түгәрәкләп ясыйбыз. Ул яссы төймә формасында. Менә бу элементлар ярдәмендә без песине тулысынча буяп бетерә алабыз. Песинең баш өлешен без бер төс белән буярга булдык. Булай эшләгәндә аның күзе дә, борыны, авызы һәм мыеклары да күренебрәк торачак. Шулай ук бу вакытта охшаш төсләрне куллансагыз да була. Ләкин төсләр бер-берсеннән нык итеп аерылып тормасын. Песинең баш өлешен буяп бетердек. Хәзер инде тәненә күчәбез. Песиебез тагын да күңеллерәк һәм матуррак булсын өчен без бу юлы төрле төсләрне кулланабыз. Алардан да буйчыклар ясыйбыз. Ә буйчыклардан төрле элементлар әвәлибез. Фантазиягызны эшкә җигеп, матур төсләрне рәхәтләнеп куллану өчен менә дигән вакыт та килеп җитте. Ә бу вакытта песи турында кызыклы видео карап алыйк. Эшли карагыз. Песи бик күпләрнең яраткан йорт хайваны. Ә син беләсеңме, борынгы кешеләр песиләрне 10 000 ел элек ияләштергән. Бу хайван сөт, балык, ит ризыклары ярата, бик оста итеп тычкан тота. Зоо кибетләрдә песиләр өчен махсус азык та сатыла. Мәчеләр баллы ризык яратмый, чөнки алар татлы тәмне бөтенләй сизми. Песиләрнең 200-гә якын тукымы бар. Иң тугры песиләр дип ориенталлар, иң акыллы мәчеләр булып сфинкслар санала. Песиләрнең иң зурлары мейн-куннар, иң кичкенәләре Сингапур тукымлылар. Песи көн яктысында кеше кебек әйбәт күрми, төсләрне аермый. Якындагы предметларны күрү аңа бик авыр. Ә менә эңгер-меңгердә һәм караңгыда шәп күрә, бик яхшы ишетә. Ул колагын 180 градуска борырга сәләтле. Бу песигә сизгер аучы булырга һәм дошманнарыннан сакланырга ярдәм итә. Песи бик озак йоклый. Ул тәүлекнең 16 сәгатен йоклап үткәрергә мөмкин. Бу вакытта әлеге хайван ашаган ризыгын эшкәртә, хәл җыя, көч туплый. Песинең бик озын һәм сизгер мыеклары, вибрислары бар.
Алар бу хайванга бик әйбәт итеп ис сизәргә һәм хәтта һава торышын билгеләргә ярдәм итә. Менә синең кебек малай кызларныкы сыман песи балаларының сөт тешләре була. Алары төшкәч, урт тешләре чыга. Кешеләрнең бармак эзләре кабатланмас булган кебек, песиләрнең борыннары уникаль. Аларның борын эзләре бер дә кабатланмый. Песиләр 100-гә якын төрле тавыш чыгарырга сәләтле. Бу бик күп. Менә этләр мәсәлән бары тик 10 төрле генә итеп өрә ала. Эссе көннәрдә песи тирләми, аның табан аслары гына дымлана. Мәче 9 катлы йорттан егылып төшсә дә, исән кала торган бердән-бер хайван. Бу аның чагыштырмача кечкенә авырлыгына һәм тәпиләренә төшә белүгә бәйле. Үзенә куркыныч янаганда, мәче 48 км/сәгать тизлек белән йөгерә ала. Песиләр тозлы диңгез суында эчә ала. Бу аларның тозны фильтрлау сәләте белән аңлатыла. Менә нинди икән ул беренче карашка бик гади булып тоелган песи. Ә без эшебезне дәвам итәбез. Рәсемне пластилин ярдәмендә буяп бетердек. Хәзер инде песинең күзләрен, борынын, авызын һәм мыекларын ясарга да вакыт килеп җитте. Күзләрен ясау өчен без кара төсне сайладык. Булай эшләсәк, күзләр ерактан матур булып күренеп торачак. Пластилиннан яссы түгәрәкләр ясыйбыз һәм күзләр урнашырга тиеш булган урыннарга ябыштырабыз. Күзләрне матур итеп, тигез формада ясарга тырышыгыз. Хәзер инде ак төс ярдәмендә күзләргә нур бирәбез. Хәзер песинең борынын ясыйбыз. Нечкә буйчыклардан песинең мыек үсә торган җирләрен һәм мыекларын ясыйбыз. Достым, менә шундый матур песи рәсеме килеп чыкты. Достым, мондый техникада теләсә нинди рәсемне ясап була.